Узган аднаны без Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның хадисе турында әйтеп китә башлаган идек. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля безгә биргән нигъмәтләре турында, кем чыннан да бай икәнлеген Аллаһ субханаһу ва тааля янында, ягъни байлыкның кадерен, шын байлыкның кадерен аңлар өчен дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Ягъни һәрберегез иртә белән торганда диде, сау имин хәлендә, сау сәламәт булып, ягъни беренче имин булып, бер нәрсәдән куркмыйча, икенче сау сәламәт булып, өченчесе бер көнлек, мәгъ кичкә хәтле ризыгы була торса, бу кешенең кулында бөтен дөнья кебек диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Ягъни шын бай кеше кем? Имин булып, сау сәламәт булып, бер көнлек ризыгы бар икән, бу иң бай кешеләрдән берсе диде. Һәм беренче әйтеп китә башладык иминлек турында. Ягъни тынычлык турында. Аллаһ субханаһу ва тааля иң зур нигъмәт бирелгән иң зур нигъмәтләреннән берсе. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аның фазиләтләре турында Коръән кәримдә зикр итте, һәм әмер итте менә шул иминiyetне, иминлекне, тынычлыкны сакларга. Хәтта мусульман кеше теге кеше генә түгел, хәтта хайванны да үтерергә хаксыз рөхсәт ителми икәнлеген аятларда килә. Ул гына түгел, хәтта мусульман кардәшен кызык өчен, көлке өчен куркытырга да ярамый икәнлеген без хадисләрдән ишеттек. Ягъни һичшиксез иминлек, иминият иң зур нигъмәтләрдән берсе. Һәм безнең өстебездә менә шул бездә булган менә шул нигъмәтне аңлап Аллаһка шөкранә кылу. Икенчесе Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям зикр иткән хадистә, ул да булса саулык, сәламәтлек. Саулык, сәламәтлек шулай бик зур бер нигъмәтләрдән берсе. Һәр кешегә бирелми торган нәрсә. Һәм күп вакытта без үзебездә шул булган фазиләте, Аллаһтан рәхмәтенең кадерен аңламыйбыз, белмибез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Ибн Аббастан риваят кылган хадистә әйтте: күп кешеләр ике ибердән мәхрум диделәр. Мәхрум калды. Саулык, сәламәтлектән һәм буш вакыттан. Икенче хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: күп кешеләр менә шул ике ибернең кадерен белмиләр диде. Саулык, сәламәтлекнең һәм буш вакытның кадерен белмиләр диде. Ягъни бу чыннан да без теш авыртмаганда ул Аллаһның рәхмәте икәнлеген без аңламыйбыз, белмибез, Аллаһка шөкранә кылмыйбыз. Ләкин мусульман кеше үзеннән авырган кешегә карап, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә биргән нигъмәтне аңлап шөкр кылырга тиешбез. Риваятларда килә, Абу Бакр радиллаһу анһу бер юл минбарга менеп җылый башлады да һәм әйтте: Хиҗраның беренче елында, ягъни Мәдинәгә күчеп киткәннән соң, бер ел узганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай дип минбарга менеп җылап җибәрде, әйтте: Аллаһ субханаһу ва таалядан гафу сорагыз һәм гафия сорагыз диде. Ягъни гафу итегез, Аллаһ тәсенне гафу итсен һәм гафия сорагыз диде. Чөнки кешегә иманнан баш тыш, иң беренче иманнан тыш иң зур әйбер бирелгән нәрсә ул да булса гафия диде. Гафия, тынычлык, саулык. Һәм Мубарак Фури аңлатты: Әл-афу ул гөнаһлардан гафу итү. Ягъни Аллаһ субханаһу безнең гөнаһларны гафу итү диде. Вәл-афия ул сәламәтлек динебез өчен, ягъни шахватлардан, инде адашулардан һәм тәнебез сәламәтлеге диде. Ягъни гафия дигән сүз ул теге сәламәтлек диннең эчендә һәм безнең тән сәламәтлеге дә керә дип аңлатып бирделәр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шул дуаны безне өйрәтте. Һәм Абу Хурайрадан риваят кылган хадистә ул әйтте: иң хәерле дуа, ягъни адәм баласының иң хәерле дуасы ул да булса: Я Рабби, мин синнән сорыйм гафия, мугафат, бу дөньяда да һәм ахиратта да. Аллаһумма инни ас'алука муафат фи дунья вал ахира дип. Ягъни шул сәламәтлекне бу дөньяда да, ахиратта да. Ягъни дин сәламәтлеге, тән сәламәтлеген бу дөньяда да, ахиратта да. Ягъни без шуның өчен бу дуаларны белеп Аллаһ субханаһу ва тааля сорарга тиеш. Аллаһумма инни ас'алука муафат фи дунья вал ахира дип. Ягъни бу дөньяда да, ахиратта да мугафат безгә бир дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткәнчә иң зур, иң бийик дуа диде. Ягъни һичшиксез без аны белеп калдырга тиеш түгел. Анас радиллаһу анһу риваят кылды. Бер юлы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям уза иде авыру кешеләр янына. Нидер бер шир белән авырый торган кешеләр янына узганда әйтте: Ни өчен бу кешеләр гафия сорамыйлар дип. Ягъни сәламәтлек ни өчен бу сорамыйлар дип. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля безне сынап шир бирә икән,
Инде без сорарга тиешбез Аллаһ субханала ва тааля: "Я Рабби, безгә шул гафия, сәламәтлек бирсәң иде" дип. Чөнки сәламәтлек ул Аллаһтан нигъмәте. Бер юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай Анастан риваят кылган хадистә бер сахаба янына килде. Ул зак ширле иде, авырта иде, хәтта теге без шиби шикелле кибеп беткән иде. Һәм аны күреп сорады: "Син дуа кыласыңмы?" дип. "Үзең өчен дуа кыласыңмы?" дип. Һәм бу кеше әйтте: "Әйе, я Расулулла, мин кылам, я Рабби, син минең җәзасын бирәсең килсә, газаплыйсың килсә, бу дөньяда җәзаны биреп бетер. Ахирәткә калдырма" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ачуы чыкты. Ачуы чыкты һәм әйтте: "Субханаллах, син моны чыдый алмыйсың" диде. "Күтәрә алмыйсың, нәрсә сорыйсың" дип. Алай түгел. Сора: "Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар" дип. "Я Рабби, бу дөньяда да хәерлесен бир, ахирәттә дә хәерлесен бир" диде. "Һәм ва кина азабан нар, кабер газабыннан безне сакла" дип. Дуа кыл, сорама бу дөньяда бирәләрен дип. Киресенчә сора. Ягъни мусульман кеше без сабыр итәбез дип, теге үзе өчен сорарга тиеш түгел дигән сүз хата. Сорарга тиеш, саулык сәламәтендә сорарга тиеш, авырулардан да саклауын сорарга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән менә шул да: "Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана". Бу дөньяда хәерлесен бир. Байлыгы да булсын, саулык сәламәтлеге дә булсын, дәрәҗәдә булсын, ахирәт өчен дә. Ягъни мусульман кеше факир да булырга тиеш түгел, авыру да булырга тиеш түгел. Инде Аллаһта сыны икән, без матур итеп сабыр итәбез. Ләкин үзебез өчен сорарга тиеш түгел. Үзебез өчен яхшылык кына сорарга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кеше өчен дуа кылады. Һәм бу кеше терелә диде. Ягъни мусульман кеше шул бездә булган саулык сәламәтнең фазиләтен аңлап, Аллаһтан шөкранә кылып, Аллаһтан сорарга тиеш. "Я Рабби, саулык сәламәтлек бирсәң иде, авырыйбыз икән, я Рабби, шифаны бирсәң иде" дип, шифаны сорарга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуалары шифасы: "Аллаһумма анта шафи, ла шифа илля шифаук". "Я Рабби, син шифа кылучы, синнән бүтән башка шифа бирүче зат юк" дип сорарга кушкан, сорарга тиешбез. Һәм һичшиксез Аллаһ субханала ва тааля биргән шул саулык сәламәтнең кадерен дә белеп, Аллаһтан шөкранә кылырга тиеш. Ибн Аббастан риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "5 әйбер белән 5 әйбер килгәнчә хәтле файдаланып кал" диде. 5 әйбер килгәнчә хәтле икенче 5 әйбер белән файдаланып кал диде. Беренчесе диде: яшьлек белән файдаланып кал, карлык килгәнчә хәтле. Әле мен яшь мин, әле өйрәнә алам. Коръән өйрәт, намазында ниндә өйрәнеп кал. Теге картайып җиткән әби бабалар тәҗвид өйрәнеп утыра авыр. Бөтенсе шулай. Яшьлек бар икән, куллан. Картлык килгәнчә хәтле. Картлык килә, теләрсең ясарга, мөмкинчелек булмас. Икенче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям саулык сәламәтлек белән файдалы, авырлык килгәнчә, шир килгәнчә хәтле. Авырып китәрсең, хәтта мисал өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Бүгенге көндә хаҗ кылырга вакытың бар икән, көчең бар икән, хаҗ кыл" диде. Бүгенге көндә минем саулык сәламәтлегем бар, акчам бар, тыныч икән, теге диләр коронавирус чире чыкканда ябылды бит юллар, бара алмадык. Инде бүгенге көндә бар икән, минем шул 360-400 мең кесәмдә акча бар икән, саулык сәламәтлегем бар икән, минем өстенә бу фарыз булып тора, бүгенге көндә хаҗ кылырга диде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Син белмисең киләсе елга нәрсә була. Бәлки син авырып китәсең. Авырып китәсең икән, шундый хәлдә үләсең икән, син хаҗ кылмаган хәлендә үлеп китәсең. Инде синең өстенә фарыз кылынды икән, ашагыз" дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Һәм анда да шулай әйтте: "Саулык сәламәтлек белән куллан" ди, авырлык килгәнчә хәтле. "Байлыгым белән куллан" ди, фәкыйрьлек килгәнчә хәтле. Бүгенге көндә минем мөмкинчелек бар икән, Аллаһ субханала ва тааля миңа мал бирде икән, тарат, садакага бир. Мәчетләреңне төзә, шәкертләреңне нит укыт. Фәкыйрьлек килер, теләрсең, садаканы да биргән теләрсең. Мөмкинчелек булмас. Һәм шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Байлыгым белән куллан, фәкыйрьлек килгәнчә хәтле. Буш вакытың белән куллан" ди. Теге мәшгульлек килгәнчә хәтле дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм ахырында әйтте: "Үзеңнең хаятың белән, үзеңнең гомерең белән куллан, үлем килгәнчә хәтле. Әле сәгатең килеп җитмәде икән, тырыш, Аллаһ субханала ва тааляның рәхмәтенә, мәгъфирәтенә ирешергә" дип. Һәм һичшиксез Аллаһ субханала ва тааля кемгәдер саулык сәламәтлегенә ала. Авыру бирә, ләкин бу да Аллаһ субханала ва тааля ниғмәте. Мусульман кеше матур итеп сабыр итә икән, Аллаһ субханала ва тааля шул авырлык сәбәпле безнең гөнаһларыбызны гафу әйли.
Шаддат радиаллаху анху исемле сахабадан килә. Бер юлы бер авыру кешене зиярат кылганда әйтте: "Шатлан" диде. Авыру ята торган кеше әйтә: "Шатлан" ди. "Шатлан" ди, синең гөнаһларың гафу ителә" диде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, шунлыкта Аллаһ субхана бик һәм көчле Аллаһ субхана ва тааля әйтте: "Мин берәк үземнең кулыма, дөрес салих кулыма берәр сынау бирәм икән, теге авыру шикелле идем. Һәм моннан соң, бу бәла килгәннән соң, бу авыру килгәннән соң, ул миңа шөкренә кылып, мен шул сынауны матур итеп сабыр итсә" диде, һәм ул үзенең түшәгеннән басыр гөнаһсыз, яшь теге анасыннан туган бала кебек гөнаһсыз басыр диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм бу гына түгел, Аллаһ субхана ва тааля әйтә үзенең фәрештәләренә диде: "Бу кеше ята, мин сәбәпче бу. Мин бирмәдем. Ул теләр иде. Намазына укырга теләр иде, тәһаҗҗүденә торырга теләр иде, уразасында торырга теләр иде. Ул авыру өчен мин бу авыруны бирдем" диде. Һәм шуның өчен гадәти, ул көн сайын нинди гамәлләр кылды, языгыз аңа шул гамәлләр. Ягъни көн сайын тәһаҗҗүд намазын укыды икән, авыру хәлендә тора алмады икән, барыбер языга утырган кебек. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям вәгъдә итә: Аллаһ субхана ва тааляның рәхмәте. Ягъни без сабыр итәбез, Аллаһ субхана ва безнең гөнаһларыбызны гафу әйли. Ул гына түгел, без сау сәламәт вакытында нинди гамәлләр кылды икән, ул гамәлләр дә языла Аллаһ субхана ва тааля рәхмәте белән. Ягъни нинди авырлык булса, ширк килсә дә, Аллаһ субхана ва тааля матур итеп сабыр итсә, Аллаһтан шөкранә кылып, матур итеп кабул итәбез икән, хәтта бу да Аллаһ субхана ва тааля безгә гөнаһларыбызны гафу итүенә бер сәбәпче кыла. Өченчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям зикр иткән нәрсә көнлек ризык диде. Ашау ризыгы. Бу шулай бик зур бер нигъмәт. Без моның кадерен аңламыйбыз. Әбиләребез аңлый, әбиләребезнең әтиәннәре аңлый. Ачлык вакытында, ачлык елларында, сугыштан соң булган ачлык вакытларында яшәгән әби бабаларыбыз бу әйбернең кадерен белә. Ибигә туймый идек дип әби бабаларыбызның әйткән сүзләребез истә. Һәм күп вакытта без ишетеп булса да беләбез, инде безнең балалар моның кадерен белми. Теге теләгән ризыкны алып ашау, ул Аллаһ субхана ва тааля нигъмәте. Аш ятмау Аллаһ тааляның нигъмәте. Менә шул ураза тотуда әзне безне нитә, теге ачлыкта яшәгән кешеләрнең әзне күп түгел. Әле әлхәмдүлилләh теге кичкә хәтле алай дип аш чыкканыбыз булмады Аллаһның нигъмәте белән. Ләкин кемдер көн саен шулай дип аш ятып йоклыйлар. Умар радиллаһу анху вакытында, ачлык вакытында бер юлы килеп, бер хатын кыз теге нәрсә пешергән кебек, балалар кырында җылап йөриләр. Һәм Умар радиллаһу әйтә: "Ашат балаларын, җыламасыннар" дигәч, бу хатын кыз әйтә: "Ризык юк" ди. Мин теге ашап пешергән кебек итеп бер теге алдым аларны ди. Теге көтә-көтә йоклап китсеннәр ди. Ризык юк. Ләкин безнең әлхәмдүлилләh әле күпме ризык ташлыйбыз. Моны бары ашамыйлар дип урамга чыгарып ташлыйбыз. Яни бу Аллаһ субхана ва тааляның биргән нигъмәтенә күфрәнә кылу. Инде бу мусульман кеше шөкранә кылып, моның кадерен аңларга тиеш. Аллаһ субхана ва тааля Курайш кабиләсенә, Курайш сүрәсендә әйтте: "Фали'буду рабба хадал байт". Бу бейт, бу йортның хуҗасына ибадат кылыгыз. Аллади ятара мин җуа ва наху мин хау. Сезне ачлыктан саклаган һәм хауфләрдән, куркулардан саклаган Рабб, мәшул нинең бейт, йортның, Кабатулланың Раббысына гыйбадат кылыгыз дип әмер итә. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля шул ике әйберне зикр итә. Зур нигъмәтләр Курайш кабиләсенә биргән. Һәм бу нигъмәт Аллаһ субхана ва тааля үзенең иң яраткан бәндәсенә дә бирмәде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям турында Умар радиллаһу анһу әйтә иде: "Бу дөньяда кешеләр байыдылар, сахабалар вакытына байлык килде һәм ул әйтә: "Мин күрдем" диде Умар радиллаһу анһу сүзләре. "Мин күрдем" ди Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям көне буе теге сыгылып йөри иде ачлык сәбәпле. Һәм көн дәврендә хәтта кибеп беткән хөрмә таба алмый иде үзенең теге ачлыгын нитер өчен, бетерер өчен. Иң яраткан бәндәсе, Аллаһ субхана иң яраткан бәндәсе ташларны бәйли иде эшенә ачлык сәбәпле. Ләкин әлхәмдүлилләh Аллаһ субхана тааля безне алай дип сынамый бит инде. Ни өчен без шөкранә кылмыйбыз? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям дуа кыла иде. Бу Хурайрадан риваят кылган хадистә: "Я Раббым,
Мин синдән сыгынам, ягъни синнән ярдәм сорыйм, нәрсәдән? Ачлыктан. Чөнки ул, ягъни аны белән ятырга, йокларга бик авыр дип. Ягъни ач хәлендә йокларга бик авыр дип. Һәм мин сиңа сыгынам, нәрсәдән? Хыянәттән. Чөнки ул бик начар сыйфат дип. Ягъни дуа кылы, һәм без дә шулай дуалар кылырга тиешбез. Инде Аллаһ Субханаһу ва безне ачлыктан сакласын. Инде күп итеп берничә мәртәбә сөйләгәнем бар иде. Шул ук Сирия 10 ел эчендә анда ачлык була икәнлеген берсенә ышанмый иде. Бүгенге көндә ул хаклык. Аллаһ Субханаһу ва безне сынарга мөмкин. Без шөкранә кылмыйбыз икән. Аллаһ Субханаһу ва безгә биргән нигъмәтләрнең кадерен белмибез икән. Аллаһ сакласын, Аллаһ та безне алайтып сыный күрмәсен. Һәм bir юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хаҗҗатул вадагта, Арафатта хутба кылган вакытта әйтте: хатын кыз иренең йортыннан, аның рөхсәтеннән садака бирергә хакы юк диде. Һәм бер хатыннар соралар: "Я Расулулла, ризык булса?" Ягъни иренең акчасын бирмим. Өйдә булган ризыкны чыгарып бирсә нәрсә булыр микән дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ризык безнең малыбызның иң хәерлесе" диде. Ягъни шуннан да менә бу ризык ашысың килсә, йортның да ниен күрмисең, ямен машинаны да ямен күрмисең. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Безнең иң зур, иң әйбәт малыбыз ул безнең ризыгыбыз" ди. Һәм һичшиксез кем моның кадерен аңлап, Аллаһ Субханаһу шөкранә кыла икән, инде ул утачак. Инде шөкранә кылмый икән, Аллаһ Субханаһу ва сынауларына дучар булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Утар" диде. Кем ислам динен кабул итеп, Аллаһ Субханаһу ва аңа ризык биреп, шул ризыкны ризалык күрсәтеп, ягъни Аллаһ Субханаһу ва безгә биргән малга ризалык күрсәтеп, шуны белән разый булсак, иң отачак кеше шул диде. Күп вакытта Аллаһ Субханаһу ва безгә биргән нигъмәтләрнең кадерен без белмибез. Үзебездән байрак яки хәллерәк кешегә карап, инде Аллаһ Субханаһу ва безгә биргән малга күфрәнә кылабыз. Инде бу мусульман кеше өчен бик куркыныч бер нәрсә. Инде Аллаһ Субханаһу ва безне шөкранә кылучылардан уларга насыйп кылсын. Һәм шөкранә кылып, Аллаһ Субханаһу ва безнең нигъмәтләребезне арттырсын. Инде Аллаһ сакласын, теге күфрәнә кылучылардан булырга насыйп итмәсен. Ва кулу каули хада ва астагфируллаһ ва атубу илейх.